Нәрсә сәбәпле булу сәбәпле, минем монда программада бирелгән теманың бу өземтәсе итеп кенә алынды. Аерым бер өлешен генә, бер 5 минутлык кына. Гомумән, бу конференциядә 17 елдан бирле катнашам һәм инде конференциянең темасына туры килгән рәвештә эшли. Менә шул 17 елдан бирле катнашам инде мин монда һәм инде менә шушы конференциядә инде үземнең авылым турында сөйләп чыктым инде мин, аның тарихы турында. Без үзебез Әлки районына керүче Чаллы авыллары авылыннан. Әтием инде Иске Чаллыныкы, әнием Яңа Чаллы авылыныкы һәм алар инде менә шушы безнең билгеле булган Биләр белән Болгар арасында урнашкан авыллар. Һәм инде аның тарихы турында да сөйләнелде. Ул инде 17 гасырда барлыкка килгән. Морза Мустафиннар нәселе нигез салган. Һәм инде менә бу безнең антологиягә кертелгән, Татарстан антологиясенә, бу бердәнбер безнең авыл тарихына мөнәсәбәтле, 17 гасырга мөнәсәбәтле менә шундый иске фото калган. Бу инде безнең бердәнбер авылга кагылышлы рәсем. Һәм инде, әлбәттә, күлләрен, чишмәләрен, атаклы кешеләрен алдагы конференцияләрдә мин сөйләп чыктым инде. Һәм инде безнең авыл үзенең күлләре белән данлыклы. Авылда бер 12 күл бар. Хәзерге вакытта инде аның тугызы исән дип исән инде, калганнары инде корып бара. Һәм инде бу безнең әби-бабайларның менә шушы күл белән бәйле мөнәсәбәтле йолаларга бәйле рәвештә ясалган дип уйланыла. Һәм менә бу конференциягә әзерләнер алдыннан да, килеп төшкәч инде белдерү, конференциядә катнашырга дигәч, мин уйга калдым, ничек монда теманы сайларга һәм нәрсә турында сөйләргә. Гомумән, авылым турында нәрсә мин тагын сөйли алам? Һәм инде без бердән-бер көнне сеңелем белән кайтып киттек авылга. Һәм трассадан авылга кергән вакытта карыйбыз, Хәниф апаларның мунчасыннан, мунча түбәсеннән дә төтен чыга, ниндидер бер тишегеннән дә төтен чыга, тәрәзәсеннән дә төтен чыга. Сеңлемә әйтәм инде, әйтәм, Нурия, Хәниф апаларның, әйтәм, мунчаларына ут капкан, әйдә тизрәк барыйк, беркем дә юктыр, дим. Хәниф апалар үзләре күптәннән мәрхүмнәр. Инде әтисе белән әнисе мәрхүм булганнан соң, Түбән Камадагы кызлары шул 3 айга кайтып инде өйләрендә торалар. Һәм инде без монда тиз генә мунчага йөгердек, килсәк, ачып карасак, мунча яна, эче яна түгел инде, үзе янмый, миче яна, эченнән төтен чыга. Аңламыйбыз, уты юк, кайсы җиренә моның ут капкан. Тиз генә кереп кердек нигә, Тәскирә апага, Тәскирә апа өйдә. Мунчаңа ут капкан, дибез. Тәскирә апа әйтә, юк, кызлар, ди, мунчама ут капмаган, безнең, ди, кара мунча, ди. Куркмагыз, ди. Без инде машинада огнетушительләрен дә алып инде мунчаны коткарырга җыенабыз инде, үзебезчә мунча сүндерергә ашыгабыз. Менә шулай итеп безгә ул менә шушы кара мунчаның тарихын сөйләде. Һәм Рәзинә апа миңа утырган вакытта Рәзинә апа миңа миннән шундый миңа шундый сорау бирә, нишләп мондый тема алдың, Гөлфия, ди. Татарларда мунча йоласы. Менә һәм менә шушы вакыйгага мөнәсәбәтле рәвештә мин инде менә шушы әлеге дә булса безнең авылда саклана торган кара мунча йоласы турында сезгә кыскача гына әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, без инде мунча янган вакытта аның эчен карый алмадык, ул зәп-зәңгәр, аның эченә керешле түгел. Ләкин инде Тәскирә апаның сөйләве буенча, бу мунчаның морҗасы юк. Аны менә монда мин интернеттан гына таптым. Каушавыннан ул мунчаны төшерергә дә онытылган. Аны, әлбәттә, инде яңадан, бәлки, мин бу конференция чыкканчы фотографияләрен төшереп тә алып килермен ул кара Мин үзем мунчаны. Кара мунчаны яратам. Минем һаман Башкириядә сакланган ул. Әйе, менә Җәй көне миңа килеп, әй, керәләр, барысы да шуны ягар. Менә интернеттан шундый вариантын таптым. Тәскирә апаларның да шундыйрак мунчалары, ләкин аларның кара мунчалары өйгә якын түгел, ә нинең бакчаның бер башында. Ут капса инде шунда бетәр инде дип әйтик инде. Бик ни урнашкан инде, бернең янында. Анда агач та юк, бернинди нәрсә дә юк. Ләкин кайбер кара мунчалар су буена урнашкан булганнар. Су буена урнашкан булганнар. Һәм аның сөйләве буенча аның эчендә менә шулай итеп аның төрле җиреннән төтен чыга, аның ишеген ачып куялар. Менә монда фотографиядә инде ләүкә, менә куп-кара инде ул, интернетта да шулай куп-кара инде ул, гел корым гына. Анда керсәң, кулга буялып чыгасың ди инде ул. Без аны керер алдыннан әзрәк идәннәрен юып чыгарабыз, үзебезгә утырырлык урын ясап, дип сөйли инде ул, сөйләде безгә. Һәм инде анысы хәзерге заман мунчасы икән. Һәм мунчаның инде төтен чыгарга төннеге бар. Бу мунчаның ние, пиче инде ташлар белән генә өелеп ясала. Ул хәзерге мунча кебек пичтән тормый инде, морҗасы юк. Чуер ташлар куелган, шушы мунча ягыла һәм инде шушы төннек ачыла. Шушы төннектән дә чыга, ишектән дә чыга аның төтене. Һәм менә шушы кисәүләр янып беткәннән соң, кисәүләр янып беткәннән соң, аның менә шушы төннеген инде аның чүпрәк белән я мунчала белән томалап куялар, томалап куялар да инде парлап чыгаралар. Парлап чыгарганнан соң, яңадан соң 1-2 сәгать торганнан соң да бу мунчага керергә мөмкин була диде инде. Мин Тәскирә апага сорау бирәм. Ә син әйтәм, бу мунчаны ничә сәгать әзерлисең булып чыга инде? Мунча керү өчен 4-5 сәгать кирәк була инде миңа, бөтенләй исермәс өчен дип әйтте инде ул. Менә шушындый кара мунчалар хәзерге безнең авылда бар. Бу менә монда сорау яңгырады бит әле, хәзерге безнең традицияләр сакланамы, юкмы авылда дип инде. Хәзер бит инде шуның турында күбрәк кайгырабыз. Элекке бабайлар безнең традицияләрне саклый алдылармы икән, бирә алдылармы икән? Менә Тәскирә апаларның мунчалары хәзерге вакытта да бар. Мин һәрбер кешенең бит әле мунчасын сорап йөреп булмый, сез нинди мунча керәсез дип, бит инде бу бит инде гигиена кагылышлайдыр. Ләкин Тәскирә апа әйтте, тау башында да безнең ниләрнең, Шакир апаларның кара мунчалары исән диде. Һәм инде тагын бер күренеш, менә авыл буйлап төшкән вакытта өй каршында тагын ниндидер бер бәләкәй генә мунча күрдек. Сорыйбыз инде, нишләп бу, нәрсә бу? Ни өчен мондый мунча бар? Алар әйттеләр, элек авылларда инде бу урамына бер мунча салынган һәм шушы мунчада бер 5-6 гаилә бергә мунча кергәннәр. Шуның өчен мунча ишегалдында түгел, инде өйнең каршысына салынган булган. Һәм инде менә гомумән авылдагы мунча гигиенасы турында, гомумән мунча гигиенасына килсәк, шундый үзенчәлек бар. Тәскирә апа әйтә инде, мин ди мунчага коенырга дигән суны чишмәдән алып менәм ди. Өйдә су булса да, өендә су булса да, өйдән су алмый, ә чишмәдән су алып менә һәм шунда аерым аның өчен үземнең чиләгем бар ди. Ул чиләккә без бернинди теге аерым чүмеч белән тотынмыйбыз. Ул гөсел өчен, гөсел алу өчен аерым чүмеч тотыла. Һәм инде гөсел алганнан соң аякларны да аерым бер урынга гына чайкатып, яңа киемне киеп чыгып, шундый рәвештә үзләренең менә шушы кара мунча йоласын сөйләде инде. Һәм тагын борынгы әби-бабайлардан ишеткән риваятлар буенча шундый йолалар бар. Иң беренче мунчаны пәнҗешәмбе көнне керәләр, бу инде җомга алдыннан, һәм сакал мыеклар кырылганнан соң, гомумән чәчләр алынганнан соң, элеккеге безнең бабайлар яз башында, моны ел буена җыйганнан соң, яз башында зиратка менгереп күмә торган булганнар. Менә шундый йола бар диде, монысы инде нәрсә белән мөнәсәбәтле әйбердер. Һәм инде мунчага суны менә шушы күлләр күп булганга күрә инде алар күлдән ташыганнар. Күлгә бернинди хайваннар кертмәгәннәр. Хәзерге вакытта инде ул көтү юк инде авылда. Анда гомумән хайван керми, ләкин менә шушы күлнең суы йомшак дип, мунчага суны күлдән ташыганнар. Менә кыскача мунча, кара мунча йоласы турында менә шулар. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлфия ханым. Сорауларыгыз бармы? Әйе. Кара мунчаның барлыкка килүенең бер тарихы ни бармы нигезе? Тарихы башта гомумән мунча үзе 9 гасырда Болгарларда барлыкка килгән дип языла менә тарихта. Моның турында Рабит Батулланың Мунча дигән публицистик мәкаләсе бар интернетта. Ул аны бик тәфсилләп яза. Хәзерге менә Болгарда кара, ни, кызыл мунчамы дигән мунча бар. Аның ул вакытта инде 9 гасырларда мунчаның идәненнән теплый пол узган була. Хәзер менә теплый пол дип әйтелә бит әле. Астыннан трубалар үтеп, ул хәзерге төрек хамамнарына ошаган дип әйтәләр инде. Һәм менә шушы 9 гасырдан килгән инде бу мунча традициясе бездә дип уйлыйбыз инде без. Ну, тарихчылар шулай дип әйтәләр әйе. Черный палата дип атала торган. Ул кызыл пулат дип атала бугай. Булгарда мунча. Юк, юк, хәзер, хәзер ялгыш ялгыш. Теге төтене идән астыннан йөри. Әйе, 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 әйе. Кызыл пулат мунча мунчасы дип атала. Кызыл пулат мунчасы. Так, таш идәнне каты җылытыла дип ясалган инде. Һәм менә бу кара мунчалар, әлбәттә, халыкның менә шушы яшәү тормышы белән бәйле булгандыр дип уйлыйм инде мин үзем фаразлыйм. Мәсәлән, шул авыл уртасында, ой, бөтен авылга бер мунча булган бит әле. Ул 60 елларда да әле шушы бер үк мунчада кергәннәр инде бөтен гаиләсе белән. Хәзер дә бар. Әйе, хәзер, ну, хәзер һәр кешенең мунчасы бар. Утынга кытлык булу сәбәпле килеп чыккан әйберләр инде алар. Ансы да Бөтен бардыр кеше дә инде. мунча яга алмаган, бөтен кеше дә мунча җиткереп керә алмаган бит инде. Ул менә без яшәгән дәвердә дә ибрынча мунча юк иде. 3-4 күршегә бер мунча иде. Аның иң кызык йоласы күршеләр мунча кергәндә төнлектән чыпчык җибәрү. Бу бит электр юк бит инде, сукыр лампа белән кергәннәр бит инде. Чыпчык лампага оча. Утны сүндерә. Әйе, шушы төнлектә себеркене тотып алу уеннары да булган инде, куркыта да торган булганнар, шушы төнлектән куллар тыгып, биялеләр киеп, андый йолалар да булган. Гомумән, мунча бәйләнешле йолалар күп инде. Һәм менә тагын бер сорау, үземә үзем сорау бирим әле. Бу ни өчен кирәк соң? Нәрсә бирә соң бу безгә дигәндә, бу безнең халкыбызның бай традициясе. Безнең чып-чынлап ислам динендә сәламәт булып яшәвебез рәвеше. Һәм инде менә шушы йолаларны онытмыйча инде безгә дәвам итәргә кирәк. Һәм инде мин моны әлбәттә әсәрләр итеп хәзерге вакытта бастырам, Казан утларында да, Идел журналында да. Һәм менә шушының сүземтәсе буларак Идел журналында Пакьлек дигән менә шундый кыскача гына сүземтә басылып чыкты инде. Бу инде киләчәк буынга бер әдәби әсәр булып. Әйткәннәр, морҗа башыннан түләткәннәр налогны, шуңа күрә кара мунчага әйләнгән күп мунчалар. Ансы да бардыр, Шундый риваять бар. Бардыр, бардыр. Минем күрше пару слов диде. Җәмәгать, безнең мунча традициясе бит инде ул бездә генә түгел. Ул төрекләрдә дә булган, Сириядә, Сирия җирләрендә. Ана гарәпләр бит инде Сириягә килгәч, сахабәләр анда мунча белән таныша, мунча кергәннәр сахабәләр. Һәм Имам Нававиның китапларында килә ул мунча керү әдәпләре мәсьәләләре, анда инде шул гаурәт мәсьәләләре и так далее. Шәриәткә туры килгән рәвештә керү тыелмаган дигән. Һәм анда сахабәләрнең сүзләре китерелә. Нинди яхшы урын, бу жуыну урыны һәм җәһәннәмне искәртә торган урын. То есть шушы эсселекне тоеп, алар туктале, безнең бит җәһәннәм бар дип, үзләренә шушы Аллаһ Тәгалә гафу үтенергә сәбәп булырлык бер чара итеп күргәннәр. Шушы мунчадагы пич эсселеген. Шушыны сизгәч. Шуңа күрә безнең мунча керүләр дә ул ниндидер теге развлечение булырга тиеш түгел. Беренчедән, ул пакьләр урында. Һәм ул инде тиешле әдәпкә ия. Мөселман буларак без аларны белергә тиеш. Һәм икенче яктан инде ул безгә шушы ахирәт тормышын искә төшерергә тиеш. Андагы эсселек, андагы кызулык безгә шушы җәһәннәм утын Алла сакласын инде. Алла барыбызны да сакласын. Искәртергә тиеш һәм безне инде шушы тәрбияли торган бер чара булырга тиеш, развлечение түгел. Ярар, рәхмәт сезгә, Гөлфия ханым. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен рәхмәт.